Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Эфирдә Мәйдан каналының иң кайнар тапшыруы лайыклы хит парады һәм бүген сезнең белән 1 сәгать дәвамында мин Алмаз Хусаинов булырмын. Бүгенге чыгарылышта сезне берсеннән-берсе кызыклы яңалыклар, шәп клиплар һәм кунакларыбыз белән әңгәмәләр көтә. Без башлыйбыз. Лайыклы хит кунагы татар эстрадасының танылган артисты Дилә Нигъмәтуллина. Сәлам, Дилә. Сәлам барыгызга да. Ижатыңда нинди яңалыклар бар? Яңалыклар бик күп. Кайсысыннан башларга да белмим. Чөнки чынлап та соңгы вакытта бик күп җырлар иҗат ителде. Чөнки озакламый минем иҗатыма 20 ел якынлаша һәм мин бик ныклап шуңа әзерләнәм. Безнең зур команда белән әзерлекләр бара. Менә Дилә, син имиджыңны үзгәртүдән куркмыйсың. Синеңчә артистның имиджы еш үзгәргә тиешме? Һәм бу очракта халык фикереме мөһимме? Миңа калса, имиджы артистның үзгәргә тиеш аның эчендәге менә халәте белән. Мин дөрес әйтәсең, имиджны үзгәртергә курыкмыйм, һәм шулай ук менә үземнең менә ичке халәтем белән, ичке ниндидер бер кәеф белән үземнең имиджым да үзгәрә. Ул инде нәрсәдән торадыр, мин үземдән дөресен әйткәндә белмим. Җырга карата һәм инде җырның темасына карап, мин шулай төрле образларга керергә яратам. Артист миңа калса шундый булырга да тиеш. Дөрес, матур зифа гәүдәңне саклау өчен шактый күп көч куясың. Дилә Нигъмәтуллина ничек туклана, үзен ничек карый? Мин бу юнәлештә профессиональ рәвештә шөгыльләнәм. Димәк, шуның өчен инде ничек тукланам, әлбәттә инде дөрес туклану һәм физик күнегүләр минем менә шундый фигураны саклап калырга бик тә ярдәм итә. Менә Сәфинә кызың турында әзрәк сөйләп китәле. Аңа ничә яшь, нәрсә белән шөгыльләнә? Сәфинәгә инде безнең 10 яшь тулды. Аллаһка шөкер, шундый зур кыз булып үсеп килә. Ул иҗади кеше. Ләкин сәхнәгә бик омтылмый әлегә. Шулай да рәсем ясарга ярата, музыка мәктәбенә йөрибез, фортепиано үзләштерә. Алда инде ничек булыр, анысы вакыт күрсәтер. Булай уңышларына сөенеп яшибез инде, Аллаһка шөкер. Алла берсә, күрербез. Абыең Булат Нигъмәтуллин белән иҗат буенча бер-берегезгә киңәшләр бирәсезме? Кем күбрәк киңәшләр бирә, кем сорый? Әлбәттә инде бергә эшләгәндә киңәшләшмичә эшләп булмый. Мин инде күбрәк үзебез менә концертларыбызны эшләгәндә иҗат ягыннан киңәшләр бирәм, Булат инде оештыру ягыннан. Без инде күптәннән шулай итеп бергәләп киңәшләшеп эшләргә өйрәнгән. Аллаһка шөкер. Дилә, студиябызга килгән кунагыбыздан җыр сорыйбыз. Моның турында сез әйтмәгән идегез. Минем җырлыйсы килә, бер куплет җырымны өр-яңа җырымны башкарып үтәсе килә, чөнки менә соңгы җырлардан минем күңелемә шундый иң якыны ул. Ул инде әлбәттә шундый танцеваль ритмда, шулай да хәзер җырлап карарбыз. Җыр сурәт дип атала. Төшләремдә күрдем бүген сине, яраклардан карап тордың мине, кулларыма кагылдың да киттең, аңламадым тагын нидер әйттең, күз алдымда һаман синең сурәт, кая барсам анда синең сурәт, уйларымда җанда синең сурәт, сагынмаска мине өйрәт. Килгәнең өчен зур рәхмәт, Дилә. Сезгә бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Мәйдан каналы бик яратабыз сезне шулай аралашып, һәр вакытта да дуслашып яшик. Сау булыгыз. Сөясеңме дип сорама, әллә ниләр сине юрама, үзен уйлай, ят сүзгә карама. Серең ашсаң ятка тарала, туты кыштай син сайрама, вакыт җиткәч барса ачыла. Сырама,
сырама, сырама. Ялгыш уйлар кертмә, уйлама. Сырама, сырама, сырама. Ялгыш уйлар кертмә, уйлама. Сырама, сырама, сырама. Ялгыш уйлар кертмә, уйлама. Мәхәббәттә вакыт туктала, бер йөрәккә бәхет кала. Белгәннәрне башка сырама, эй. Кулындагы бәхтең ычкындырма, бер югалткач бит соң була. Дөрес сүзгә ачы саклама. Сырама, сырама, сырама. Ялгыш уйлар кертмә, уйлама. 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 Азат Фазлыевның «Син калдырма» җырының клибы алдан планлаштырылмыйча, тиз генә уйлап, тиз арада төшерелгән. Киштән клип төшерү теләге туды, ә инде икенче көнгә студия эзләп табып, операторларны белештем. Клипны төшергәндә өскә су койдылар. Бераз суык тиде, ләкин алсу мине җитез генә аякка бастырды, чөнки алда гастрольләр көтә иде, диде Азат. Ничек матур башланды бит тәүге очрашу.
Артур Минхажев белән Гүзәлия башкаруындагы «Бәхет тамчылары» җырының көен Гүзәлия үзе иҗат иткән. Үз гомеремдә барлыгы 2340 җыр яздым. Татар һәм башкорт эстрадасындагы артистларның берничәсендә генә минем җырым юк. Җыр сорап мөрәҗәгать итүче артистлар бик күп, диде Гүзәлия. Нишләтим икән бу язгы төннәрне, качырды йокысын тагын кемнәрне. Үтте керфек какмый кабаттан бер төн, ялгыз пәрдәләрнең күтәрдем читен. Тәрәз артында тыпты Төнге тамчылар бәхет юрап безгә тыпты. тамдылар, Тамчылар шикелле сөюләрдән эри, бәхетле язларга бергәләп көрик. Тәрәз артында тыпты төнге тамчылар бәхет юрап безгә тыпты. тамдылар, Тамчылар шикелле сөюләрдән эри, бәхетле язларга бергәләп көрик. Нишләтим икән бу язгы хисләрне, тыңны бирмәгән шул зәңгәр кичләрне. Түгелгән хисләрем ташып сырыннан, уянган йөрәкләр тамчы җырыннан. Тәрәз артында тыпты Төнге тамчылар бәхет юрап безгә тыпты. тамдылар, Тамчылар шикелле сөюләрдән эри, бәхетле язларга бергәләп көрик. Тәрәз артында тыпты төнге тамчылар бәхет юрап безгә тыпты. тамдылар, Тамчылар шикелле сөюләрдән эри, бәхетле язларга бергәләп көрик. Тәрәз артында тыпты төнге тамчылар бәхет юрап безгә тыпты. тамдылар, Тамчылар шикелле сөюләрдән эри, бәхетле язларга бергәләп көрик. Тәрәз артында тыпты төнге тамчылар бәхет юрап безгә тыпты. тамдылар, Тамчылар шикелле сөюләрдән эри, бәхетле язларга бергәләп көрик. тамчылар шикелле сөюләрдән эри, бәхетле язларга Бергәләп көрик. бәхетле язларга Бергәләп көрик. Ринаш Шаһаповның 1-2-3 җырының клибы Казан урамнарында һәм студияда төшерелгән. Кызык хәлләр дә булмады түгел. Танылган актерлар Алия һәм Фәнис Калимуллиннар әби-бабай булып киенгәч, урамда әле бер, әле икенче танышлар очрап торды. Нәтиҗәдә съемкалар бераз тоткарланды. Клипны төшерүчеләр хәтта кызып та алды, диде Ринаш Шаһапов.
карасам уйлатам, bir карасам уйнатам, bir карасам йылмайтам, bir карасам жырлатам. Bir карасам биетем, bir карасам күлдертем, баскан жерден ут дөрләтәм, идәннәрне селкетәм. 1, 2, 3, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. 1, 2, 3, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Син үзеңдә күрәсең, хисләремне сизәсең, күңелемне күтәрәсең, янәшәмдә биерсең. Сихерләде карашың, нәкъ үзеңә караттың, сайлаган пар канатым, сине генә яраттым. 1, 2, 3, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. 1, 2, 3, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Карасагыз миңа, кич бирәсез җаныма, кушылыгыз җырларга, күмегез алкышларга. Әйдә калышма, кушыл әйдә җырларга, шәп кәеф дус туганга, бергә булганда. 1, 2, 3, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. 1, 2, 3, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. 1, 2, 3, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Лайыклы хитта кунакта эстраданың талантлы җырчысы Арсланы. Исәнмесез, Арсланы? Хәлләрегез ничек? Сәлам Алмаз, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар? Хәлләр Аллага шөкер. Рәхмәт. Арсланы, җырларны төрле стильләрдә җырлаганда иң авыры нәрсә? Алмаз, без инде чыннан да җырларны төрле стильләрдә башкарабыз. Без инде вокалистлар буларак күбесенчә инде көйне җырлыйбыз бит инде, мелодияны җырлыйбыз. Минем уйлавымча җырчының төп максаты менә бу энергияны, хисләрне тамашачыларга җиткерү. Бу инде иң авыр максаттыр дип уйлыйм. Сез чыннан да Салават җыр театрында эшләдегезме? Алмаз, чыннан да шулай, мин үземнең сәхнәгә беренче адымнарымны чыннан да Салават җыр театрында эшләдем. Бу инде чыннан да театрның иң уңышлы еллары дип саныйм, чөнки анда инде һәр җыр теге бриллиант кебегрәк инде, һәм менә музыкантларның составы инде ул вакытта анда инде Шәфәкать абый Салихов, Илдус абый Низамов, Наил Муртазин минем иптәшем эшләгән вакытлар, ул вакытта инде чыннан да мин теге ничек әйтим, җыр мәктәбен, менә театрда эшләү мәктәбен шунда үттем чыннан да. Көчле, әйбәт мәктәп аша узгансыз сез. Шулай Алмаз. Сез эстрадада гадәти булмаган юнәлештә иҗат итәсез. Җыр сайлауда сезнең өчен иң мөһиме нәрсә? Беләсеңме, без инде күп вакытта җырларны сайламыйбыз, без аларны үзебез язабыз. Чөнки Наил композитор буларак, мин кай вакытта инде шагыйрә буларак та җырларны шулай иҗат итәбез. Һәм менә әлегә инде безнең ике юнәлеш. Бер юнәлеш ул без үзебезнең менә 2000 елда язылган җырларны яңартабыз, аларга яңа сулыш бирәбез. Күп кенә инде менә җырлар өстәлдә ятты. Бу җырларны инде мин әле менә җырламаган 17 ел дәверендә җырламаган вакытта. Һәм менә Ярат йөрәк дигән җырны ишеткәнең бардыр бит инде. Менә бу җыр 2004 елда язылган җыр.
Икенче юнәлеш ул инде без үзебезнең яңа җырларыбызны язабыз. Менә монда инде яңа идеялар, теге менә без фонтан кебек, теге менә шундый иҗади каникулдан соң идеялар бик күп килә һәм яңа җырларны бик күп язабыз. Менә шулар өстендә дә эшлибез. Менә шуңа күрә инде җырларны теге сайлау газабы юк бездә. Яңа сулыш кертәсез инде җырларыгызга. Тагын бер әйберне әйтәсем килә. Без инде менә тагын бер юнәлешне алып эшли башладык. Инде ул халык җырларын җырлыйбыз. Халык җырларын гадәти булган гармониялар белән түгел, аларны яңа гармонияларга салып, акустик версияларда, рояльга, гитарага һәм менә бер Мәдинәм Гөлкөем дигән җырны беләсеңдер бит инде. Менә шул җыр әле бөтен музыкаль майданчыкларда премьерасы булды. Менә тыңлап кара, әйтерсең аннан ничек ошадымы, юкмы? Тыңлап карармын, бик кызык. Сезнең өчен иҗат нәрсә ул һәм тормышыгызда нинди роль уйный? Иҗат бик мөһим нәрсә безнең өчен инде, чөнки Наилнең ул гомере, музыка. Мин инде менә хәзер эстрадага кайткач, инде сәхнәгә яңадан аяк баскач, минем өчен дә бик зур роль уйный башлады. Чөнки минем уйлавымча һәр кешенең үз миссиясе бар, үзенең әйтәсе сүзе бар. Ул инде безне җыры аша, тамашашы белән аралашып, аның ничектер күңеленә кагылабыз. Һәм әлбәттә бу инде бик зур бәхет. Менә бу җырларны халыкка җиткереп, аларга концертларда чыгыш ясау минем өчен зур бәхет. Иҗат бәхет. Арслана, кызыгыз нәрсә белән шөгыльләнә? Әлбәттә иҗат белән алмаса ие. Ул музыка мәктәбендә укый, тавышы бик матур. Менә шелтәрәгән чишмә кебек. Инде без 2 ел классик вокал белән шөгыльләндек. Ул инде тере оркестр белән, фортепиано белән чыгышлар ясый иде. Һәм шулай ук инде ул безнең бию белән, балет белән шөгыльләнә, бальный спортивный биюләр белән шөгыльләнә. Шуңа күрә иҗатта, шулай иҗатта үсә инде, Аллага шөкер. Ничә яшь аңа? 11 яшь. Алла берсә күрербез сәхнәдә. Беләсеңме, бу иң мөһиме түгел, минем уйлавымча, менә үзен бу тормышта табып, бәхетле кеше, бала кеше булса, инде минем өчен бу иң мөһим әйбер. Арслана, әйдәгез Мәйдан каналының караучыларына җырлы сәлам юллыйк. Бик теләп, әйдәгез, хәзер ниндирәк җырны башкарыйм икән? Ярат йөрәк мөлдер әмма тулы, җыр сарылсын нәфис кылларга, кигә салыйм яшьлек елларымны, күкрәгемдә сагыш моң барда. Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, яратусыз ничек яшәргә. Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, юлларда йөрәк сәфәргә. Афәрин Арслана, бик зур рәхмәт. Сезгә уңышлар теләп саубуллашабыз. Алмаз, зур рәхмәт. Майдан каналы рәхмәт чакыруыгыз өчен. Xuday bizni bəyləgən, bir bişikdən keydizgən, matur jırlar köyləgən. Tuğanım, tuğanıqayım, seni minem, şanı dostqayım.
Ашкына сиңа йөрәк Инде әниләр булсак та Туган җылысы кирәк Туганым, туганыкаем Син минем җан дускаем Серләшеп бару тарик Күзгә күз бергә чакта Серләшеп бару тарик Күзгә күз бергә чакта Гел лирик моңсу җырлар башкара торган Гөлназ Сираева бәхет ул дип исемләнгән күңелле, позитив җыр яздырган. Бүгенге катлаулы вазгыятьтә моңсу җырлар җырласам, тамашачының күңеле тагын да төшәргә мөмкин. Шуңа күрә кәефне күтәрә торган җыр яздырып, клип төшердем ди ул. Гөлназ тамашачыларга күбрәк дәртле җырлар тыңларга киңәш итә. Йөрәк бит алдаша белми Яратсаң ярсып тибә Ике йөрәккә бер кояш Бәхет нурларын сибә Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет без бергә булсак Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет безнең бергә чак Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет без бергә булсак Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет безнең бергә чак Сызылып аткан таңнарны Каршылык бергә генә Таңнарда бергә уяну Бәхет бит ул шул менә Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет без бергә булсак Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет безнең бергә чак Гомер буе яратырмын Син диеп килдем җиргә Бирмәм сине беркемгә дә Бәхетле без тик бергә Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет без бергә булсак Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет безнең бергә чак Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет без бергә булсак Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет безнең бергә чак Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет безнең бергә чак Бәхет безнең бергә чак Алсу Сайфуллинаның көзге ашы җилләрдә клибы Биектау районы Татар Урматы авылында төшерелгән. Бер дә күрмәгән егеткә шалтыратып, матур иген басуы кайда бар дип сорадым. Ул миңа әйдә кайтыгыз, бездә бар да бар диде. Безне бик әйбәт каршы алып кунак иттеләр.
Күн шундый кызу иде, маңгайдан аккан суны сөртә-сөртә клип төшердек, диде Алсу. Qaytıb jitərday bulam Küzgü aşa jillərdələ Tuğan üstən illərgə Küzgü aşa jillərdələ Tuğan Qaytıb jitərday bulam Küzgü aşa jillərdələ Tuğan üstən illərgə Küzgü aşa jillərdələ Tuğan Гүзәл Салаватова Казан дәүләт мәдәният институтының театр бүлеген тамамлагач, Буа район мәдәният йортына эшкә урнашкан. 10 ел эшләгәннән соң җаныма якын эш белән шөгыльләнергә тиеш икәненә инандым. Шулай итеп, мин алып баручы булып эшли башладым. Әҗир дөньясына керү күптәнге хыялым иде, һәм ул әкренләп чынга аша башлады, диде Гүзәл. Тормышның буталган юлында Йөрелде адашып буранында Бураны басылды, сукмаклар ачылды Мин хәзер бәхетле язмышлар кулында Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле
ягыныда. Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле. Йөрәгем пышылдый, мин бүген бәхетле. Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле. Йөрәгем пышылдый, мин бүген бәхетле. Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле. Йөрәгем пышылдый, мин бүген бәхетле. Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле. Йөрәгем пышылдый, мин бүген бәхетле. Ябай малай Туман исемле яңа җыр яздырган. Әлеге җыр 80нче еллар стилендә яңгырый. Бу җырны беренчеләрдән булып әнинең юбилеенда җыелган туганнарым ишетте. Рәхәтләнеп биеделәр, яраттылар. Җырның премьерасы декабрьдә Уфада узачак. Тәүге концертымда көтелә, диде Ябай малай. Эй, тебе чего, жить надоело? Улыбнись, дядя. Какого? Пацаны, ты шо? Давай. Осторожно, тяжелая, не урони. Опа. Давай, быстрее. Пойдем. Сиңа тагын не кирәк? Бер булып типкәндә йөрәк. Шушы якты хисне саклыйк. Кадерләрне без югалтмыйк. Әсмени икебезгә бер мәхәббәт. Әсмени икебезгә бер бәхет. Canım anla mini, anla nazlı köngülümle. Gerek түгел yatlar sözü, ağlar sağış iter bizni. Әсмени ikibizga bir мәхәббәт. Әсмени ikibizga bir бәхет. Әсмени ikibizga bir мәхәббәт. Әсмени
Әзмени, әзмени, әзмени İkimizge bir бәхет, bir бәхет İkimizge bir бәхет, bir бәхет Әзмени, әзмени, әзмени İkimizge bir бәхет Әзмени, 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 әзмeni İkimizge bir бәхет, bir бәхет İkimizge bir бәхет, bir бәхет Я җырчы Диана Казан медицина көллиятендә белем ала. Мин бик актив студент. Көллият үткәрә торган барлык чараларда катнашырга тырышам. Фирүзә апа Насибуллина миңа ай-яй-яй һәм ышанма дип исемләнгән 2 җыр язып бирде. Иҗатымны башлаганда миңа Илсия Бәдретдинова, Ландыш Нигъмәтҗанова, Ринат Рахматуллин, Зинира һәм Ризат Рамазановлар зур теләктәшлек күрсәтте, диде Диана. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты, дуслар. Әле генә карап үткән 10 клипның кайсысы аеруча күңелегезгә хуш килде? Хәзер үк Мәйдан ТВ сайтына кереп тавыш бирегез. Ә мин Алмаз Хөсәенов сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.